Selam dostlar, bugün paronimlar turunda сөйләшербез. Paronimlarni söylemde, yazуда еш kullanabız, әмма шулык вакытта мәгънәләрен бик аңлап бетермәү сәбәпле хаталар да җибәрәбез. Нәрсәсен ул паронимнар? Паронимнар ул охшаш яңгырашлы сүзләр, ләкин аларның мәгънәләре төрле. Мәсәлән, татар телендә гыйбарәт дигән сүз бар һәм гыйбрәт дигән сүз бар. Яңгырашы буенча ике сүз дә бик охшаш, әмма мәгънәләре буенча алар төрле. Мәсәлән, гыйбарәт дигән сүзне икенче төрле тора дип тә әйтеп була. Ягъни тора дигән сүз белән алыштырып була. Мәсәлән, безнең төркем 12 кешедән гыйбарәт. Яисә, сезнең эш нидән гыйбарәт? Гыйбрәт дигән сүзне икенче төрле үрнәк дип әйтеп була. Яисә, мисал, дәрес кебек сүзләр белән алыштырып була. Мәсәлән, бу хикәядән мин үземә гыйбрәт алдым. Алдагы ике сүз тугры һәм туры дигән сүзләр. Тугры дигән сүзне икенче төрле дөрес яисә гадел дигән сүз белән дә алыштырып була. Туры дигәндә без нәрсәнеңдер кыек яки кыеш түгел икәнен истә тотабыз. Мәсәлән, сүзенә тугры кеше. Ягъни бу җөмләдә гадел, алдамый торган кеше турында сүз бара. Яисә башка мисал, кем тугры, кем угры икәнен беләбез. Угры икенче төрле карак дип тәрҗемә ителә. Туры дигәндә туры юл булырга мөмкин. Туры сызык, мәсәлән, булырга мөмкин. Әмма шуны истә тотарга кирәк. Мәсәлән, туры дигән сүз күчмә мәгънәдә тугры дигән сүзнең синонимы булып килә. Мәсәлән, туры фикер яисә туры холык. Димәк, күчмә мәгънәдә туры дигән сүз тугры сүзенең мәгънәсенә ия. Туры фикер димәк икенче төрле дөрес фикер дип әйтеп була һәм туры холык дөрес холык. Алга таба икенче сүзләр. Ул да булса тоела һәм тыела дигән сүзләр. Тоела дигән сүзне икенче төрле сизелә дип тә әйтеп була. Мәсәлән, нәрсәдер тоела җилкәдә йөк булса. Яисә иртәгә кар явар кебек тоела. Берәр нәрсә ярамаса, шул вакытта без тыела дибез. Димәк, ярамау, ярамаган әйбер, тиеш булмаган. Мәсәлән, дуңгыз ашау мөселманнарга тыела. Алга таба паронимнар. Мәхәббәт һәм мәхәббәт дигән сүзләр. Мәхәббәт дигәндә, димәк, матур дип әйтеп була, горур. Мәсәлән, мәхәббәт кыяфәт, мәхәббәт ир, мәхәббәт тавыш, димәк матур, көчле тавыш. Инде мәхәббәт дигән сүзне ярату сүзе белән алыштырып була. Мәсәлән, мәхәббәт турында җырлар һәм башкалар. Алга таба маддә һәм маддә дигән сүзләр яңгырашы ягыннан бик охшаш сүзләр, әмма мәгънәләре төрле. Мәсәлән, беренче сүзне маддә сүзен материя сүзе белән алыштырып була. Яисә җисемнәрне тәшкил иткән әйбер. Мәсәлән, радиоактив матдә була, химик матдәләр була. Инде маддә дигән сүз ул статья дигән мәгънәгә ия. Мәсәлән, устав матдәсе, конституция матдәсе һәм башкалар. Һәм соңгы ике пароним, ул да булса өзлексез һәм излексез дигән сүзләр. Өзлексез дигән сүзне икенче төрле туктаусыз, даими дип тә әйтеп була. Мәсәлән, өзлексез тавыш, өзлексез көрәш, яисә бу бала өзлексез елады. Димәк, бала туктаусыз, даими рәвештә елаган дип аңлап була. Өзлексез дигән сүзнең синонимы мантыксыз. Димәк, нәрсәнедер излекле рәвештә эшләмәү, мантык белән эшләмәү. Мәсәлән, излексез фикер йөртү. Димәк, мантыксыз фикер йөртү.
Шуның белән дәрес тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.